Хәерле көн, исәнмесез барыгызга да. Сезнең арагызга эләккәч, менә карап, сокланып, кызыгып сезгә менә ничек матур итеп аралашасыз. Ничек итеп монда бөтен әйберләр матур итеп оешкан. Әлбәттә, без э, киләчәктә дә сезгә ярдәм итәчәкбез, сезнең бөтен эшләрегезне хуплаячакбыз, сезгә зур уңышлар телибез. Исәнлек, саулык сезгә, бәхетле булыгыз. Сәләт үсә, күреп торабыз. Сәләт ныгый, акыл белән үсә, зиһен белән үсә һәм рух белән үсә, һәм үсә ярдәм белән. Сәләт үсә, чөнки сез, балалар, тупланасыз төрле яклардан, тамырларны тоеп, сәләтнең мәгънәсен үзегез өчен тоеп, кояш нурлары кебек, рәхмәт сезгә.